Xayrli kech efirda Tataristan xabarlari, bugungi яңалыкларны мен Айгөл Бәдретдинова җиткерермен. Күркәм гадәт буенча чыгарылыш башында ТАССРның 100 еллыгы белән бәйле вакыйгаларга күзәтү ясыйк. 1925 елның 2 июнендә почта бүлекчәләрендә татар телендә телеграммалар кабул ителә башлый. Дөрес, ул чакта текстларны рус шрифты белән татарча язарга кирәк булган. Бу тарихи вакыйга кешеләрнең бер-берсе белән хат язышу теләген арттырган. ТАССР халкы арасында телеграмм шушы чорда аеруча популярлашып китә. 2003 елның бу көнендә Татарстанга ЮНЕСКО генераль директоры Коитира Мацура килгән. Бу аның Казанга беренче эшлекле сәфәре. Татарстан президенты Минтимер Шәймиев дәрәҗәле кунакны Казан Кремле белән шәхсән үзе таныштырып йөргән. Чырашуның төп максаты үзара мөнәсәбәтләрне тагын да ныгыту. Иң мөһиме ЮНЕСКО белән Татарстан арасында сөйләшүләр алып бару. Коитира Мацура Казан Кремлен ЮНЕСКО мирасы исемлегенә кертүнең чыннан да дөрес карар булуын әйткән. Хәзер бүгенге көн яңалыкларына күчәбез. Коронавирустан куркып хастаханәгә ятмыйлар. На 300 меньше обращений. Это значит, 300 человек с симптомами инсульта остались дома. Табибка күренүдән куркып йөрүнең күңелсез нәтиҗәләре хакында Рәмзилә Гафиятуллина. Урман ишендә шүплек. Машинага салып, шүпне инде яшел зонага, урман кырларына тиеш булмаган полигоннарга чыгаралар. Соңгы 2 айда Татарстанда экология никадәр үзгәргән. Айза Шаймардан. Сасы истән котылырлармы? И запаха ничего не будет, абсолютно. Питрәш районында яңа биологик чистарту корылмалары кайчан әзер булачак? Бу хакта Илгиз Шәкуров. Бер балага 4 квадрат метр, ашханәдә дистанция. Буду сдавать тест на ковид. Также при входе в столовую будут развешаны антисептики. Җәйге лагерьлар быел кайчан ачылачак һәм нинди режимда эшләячәк? Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Татарстан халкы коронавирустан куркып хастаханәгә бармый башлаган. Узган ел белән чагыштырганда быел инсульт билгеләре белән табибка мөрәҗәгать итүчеләр Татарстанда 300-гә азрак дип белгечләр. Чынлыкта йөрәк кан тамырлары авырулары кимегән дип уйлау ялгыш. Эш халыкның ширин яшерүенә бәйле. Бу хакта журналистларга сәламәтлек саклау министрлыгы белгечләре сөйләде. Хәзер аларны дәвалау тәртибе ничек булачак? Рәмзилә Гафиятуллина. Yok, барханым жоқ, мен больницаға былай бик сирек барам. Опасаемся, маска здесь, я только зашел, сейчас одену. А зашиклендерән инде? Врачи нам помогают. Ширин яшергән үлгән дисәләр дә халык табибка күренергә атлыгып тормый, соңгы арада мөрәҗәгатьләр сизелерлек кимегән. Ежемесячно увеличивается количество. Хастаханәгә ятудан яки ашыгыч ярдәмнән баш тартучылар саны ай саен арта. Әйтик, инсульт билгеләре белән мөрәҗәгать итүчеләр генә дә гадәттәгедән 300-гә ким. Димәк, баш миенә кан саву куркыныч булган нәкъ шул кадәр кеше иендә калган дигән сүз. Гәрчә хәзер табибка вакытында мөрәҗәгать итү элеккегә караганда да әһәмиятлерәк диләр, чөнки коронавируслы инфекция тромбарлыкка килү куркынычын арттыра. Бу инфаркт һәм инсультларга туры юл дигән сүз. Ковидтан куркып хастаханәгә ятырга куркучыларга статистикага күз салырга киңәш итәләр. Белгечләр сүзенә караганда, коронавирустан дөнья куючылар 1%-тан 5-кә кадәр булса, инсульттан үлүчеләр 20% тирәсе. Татарстанда ел сайын 17 мең кешедә инсульт була икән. Инвалид калучылар бик хисап, әмма халык коронавирустан куркып өйдә дәвалануны хуп күрә. Курыкмасаң авыртмыйсың, куркырга кирәкми. Инде ул гомер-гомердән булган инде ул авыру. Беркем дә җыгылып үлмәгән. Югыйсә хастаханәләрдә бөтен иминлек чаралары югары дәрәҗәдә. В каждом стационаре создана буферная зона. Һәр стационарда буфер зонасы бар. Коронавирус белән авырыймы дип шикләнгән кешеләрне иң элек шунда урнаштыралар. Бөтен тикшерүләрне үткәреп, анда ковид булмавы раслангач кына чиста зонага күчерәләр. Пандемия сәбәпле татарстанлылар үзләренә тиешле даруларны ала алмаячак дигән имеш-мимешләр дә нигезсез диләр. В тех центрах, в которых пациент был... Авыру дәваланган үзәкләрдән бөтен мәгълүмат регистрга туплана. Бу исемлек сырхауханәләргә дә күренә. Хастаханәдән чыккач, авыру үзе теркәлгән сырхауханәгә мөрәҗәгать итеп рецепт алырга һәм дарулар белән тәэмин ителергә хокуклы. Хастаханәләрдә ятаклар да, тиешле дарулар да җитәрлек дип тынычландыралар. Уф, йөрәгем, су бирегез дип зарланып утырганчы, вакытында табибка барсагыз хәерлерәк булыр. Рәмзилә Гафиятуллина, Рәмзил Гарипов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Безнең микрорайонда кирәксез төзелеш бу. Редакциягә Казанның Чехов урамы 53-нче йортта яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Халыкны башкаларның тарихи үзәгендәге төзелеш борчый. Алар йорты янындагы буш урында тагын бер күп фатирлы торак торгызырга җыеналар. Яшәүчеләр аны законсыз төзелә дип саный. Бу чыннан да шулаймы? Тарихи үзәкне саклаучылар бу хакта нәрсә ди? Рания Абдрахманова тулырак. Вот забор, вот рядом со мной забор. И вот территория.
Спорт мейданчыгы белән торак йортлар арасында санитар таләпләр буенча 30 метр ара булырга тиеш ди Радик Әхмәров. Сүзен Казан шәһәр советының шул турыдагы документлары белән дәлили. Эш шунда ки, бу урында торак йорт төзергә җыйналар диялар. Они срезали, увезли все. Апрель ахырында алар агачларны кисеп алып китте. Бу урында 9 катлы йорт барлыкка киләчәге билгеле булды. Җир асты парковкасы да салыначак икән. Бу 10 сутыйда нинди 9 катлы йорт төзеп булсын инде? Шуннан бөтен кояшны каплаячак тәрзәләрдән. Без 5нче этажда яшибез, кемдер бит астарак яши. Бу йортта Татарстанның атаклы шәхесләре дә көн күрә. Аларның фикере күпчелекнеке кебек. Иң беренче чиратта коммерция. Бу коммерческий проект кеше өчен кайгырту түгел. Ни өчен менә күреп торасыз, ана сезнең алда уже рушайтеләр теге каменный джунгли дип. Йортлар төбендә джунгли дизеләр, үзе кешегә чыгып йөрергә урыны калмый. Ул турыда уйлау юк. Төзеләчәк йортка илтә торган юл өчен дә урын юк диләр. Моннан тыш янәшәдә генә тарихи объект. Гомумән бу урын шәһәрнең тарихи өлеше санала. Хади Атласы урамы 19нчы гасырдагы шәһәр урамы үрнәге булып тора. Әлбәттә, биредә инде кызыклы тарихи объектлар калмаган диярлек. Менә бу бина гына бар. Биредә хәзер балалар бакчасы, әмма элек ул архитектор Карл Мюфкиның шәхси йорты булган. Ул хәзер ташландык хәлдә һәм якын тирәдә яшәүчеләрне шунысы да борчый. Төзелеш була калса, әлеге бердән-бер тарихи объектны да югалтырбыз дип куркалар. Бу урында нәрсә төзергә җыйнуларын сорап, Строй Ресурс Инвест төзелеш оешмасы белән телефон аша элемтәгә кердек. Алар шәхсән күрешеп сөйләшүдән баш тартты. Әмма без барлык эшләрне дә закон буенча башкарабыз дип белдерде. Ул әйтүенчә, әлегә яңа йортның проекты юк, тик эскиз планы расланган икән инде. Моның дөрестән дә шулаймы икәнен сорап, Казанның башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Сюжет эфирга чыккан вакытка җавап килеп җитмәде әле. Аны алуга без аны сезгә тәкъдим итәчәкбез. Торак милекчеләре ширкәте ярдәм сорап прокуратурага мөрәҗәгать иткән. Үз чиратында гаризаны башкарма комитетка юллый. Комитетның җавабы канәгатьләндермәгән очракта милекчеләр прокуратура тикшерүе башлауны таләп итә алачак. Рания Абдрахманов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Кремль яр буенда төзелүче Урам экстрим паркы Европада иң яхшысы булачак. Яшьләргә шартлар гына тудырырга кирәк. Бу хакта бүген Татарстан яшьләр эшләре министры Дамир Фәттахов белдерде. Ул Наш Татарстан проекты буенча социаль челтәрдә яшьләр сорауларына җавап бирде. Уровень того Артека, о котором все привыкли говорить, должны, безусловно, сохранить. Татарстанның үз Артек лагеры Россияныкеннән ким булмаячак. Яшьләр министры Дамир Фаттахов сүзен бүгенге лагерьлардан башлады. Аннан формаль булмаган яшьләргә кирип китте. Возле чаши собиралась какой-то период, да, там молодежь казанская на машинах приезжали. Узган ел Елга портында Рөстәм Миннеханов яшьләр белән очрашкан иде. Инде бер ел эчендә Кремль яр буенда Урам экстрим паркы төзелеп бетә. 27 числа будет открыт один из лучших в нашей стране, не побоюсь этого слова, в Европе, центров экстремальных видов спорта, экстрим парк Урам. Инде үз изоляцияны бозып, кайдыр җыелучыларны Дамир Фаттахов хупламый. Туры эфир барышында яшьләр сорауларын яудырып кына торды. Яшь гаиләләргә торак алуда ярдәм бармы? Обращаться вам точно в муниципалитет. Сезгә муниципаль хакимияткә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Анда яшь гаиләләргә кагылышлы 3 программа бар. Торак бәясен 35%-ка кадәр субсидияләп була. 65%-на займ бирелә. Берничә йөз гаилә шундый ярдәм алды. Социаль мәсьәләдән сәясәткә күчтеләр. Яшьләр гаҗәпләнеп сорый, ни өчен депутатлар арасында яшьләрне яклаучы вәкил юк? Азат Шакиров спрашивает, почему тогда среди местных депутатов городского совета нет никого из молодых, речь идет про Челны. Это и удивляет, что в целом активная позиция есть. Бу мине гаҗәпләндерә дә. Яшьләрдә активлык бар, шул ук вакытта стереотиплар да бар. Шуңа да без яшьләр парламентында кебек мөхит булдырырга тиеш. Анда да сайлау консерватив иде, ә хәзер ул бөтенләй башка яшьләр парламенты. Яшьләр бунтарь, максималист, шуңа да кабат сорау. Гады яшь кешегә ничек карьера төзергә? Фаттахов үз мисалын үрнәк итеп китерде. Лично родился в простой семье. У меня мама учитель музыки, папа милиционер, который от рядового, так скажем, и до последнего дня своей работы проработал в правоохранительных органах. Айзат Шаймарданов, Яңа гасыр каналы. Чүпрәлдәге тармак технологияләре техникумы яңалык тәкъдим итә. Студентлары виртуаль стипендиясе өчен. Моны кем уйлап тапкан, анда кемнәр укый да, нинди белем бирелә? Реальный время интернет газетасынан укыгыз. Бер балага 4 квадрат метр мәйдан ашханәдә дистанция, әйдәманнар лагерьдан чыгып йөри алмаячак. Быел пандемия балаларның җәйге ялын оештыру тәртибенә дә үзгәреш кертте. Роспотребнадзор күрсәтмәсе буенча лагерьлар быел 1 айга соңрак 1 июльдән эшли башлар дип көтелә. Анда нинди саклану чараларын күрергә җыйналар. Биектау районындагы яшьләр лагере мисалында карагыз.
Балалар ялын оештыручы Казанның 11 муниципаль учреждениесендә хәзер соңгы әзерлекләр бара. Роспотребнадзор киңәше буенча 1 июльдән җәйге лагерьлар балаларны кабул итәргә әзер булачак, һәм сезон бер айга сыңары башлану сәбәпле быел 4 смена түгел 3 булачак. Димәк, ял итәргә теләүчеләр дә күбрәк булачак, һәм бу балалар кысан шартларда яшәячәк дигән сүз түгел әле. Чөнки быел Роспотребнадзор куйган төп таләпләрнең берсе ул бер балага 4 квадрат метр мәйдан туры килергә тиеш. Күргәнегезчә, бу бүлмә шундый шартларга туры киләде. Дезинфекция үткәрүгә кагылышлы кагыйдәләр узган елда катгый иде. Бу сезон тагын да җаваплырак. В этом году добавится масочный перчаточный режим для персонала. Быел хезмәткәрләр өчен битлек һәм перчатка режимы өстәлә. Экскурсиялар һәм лагерь территориясеннән чыгу ата-аналар көнен үткәрү тыелачак. Сменаны кабул итәргә 72 сәгать кала барлык лагерь хезмәткәрләре дә ковидка тест бирәчәк. Элек балаларны берничә көн кабул итсәләр, быел барысында бер вакытта ата-аналар күчтәнәш алып килергә мөмкин, анысы әмма лагерь территориясенә кермичә. Саклык һәм гигиена беренче урында. Инде совет заманында ул кертелгән ашар алдыннан кулларны юу гадәте килешәсездер, быел аеруча актуаль булачак. Туклануга килгәндә исә әллә ни аерма юк. Балалар шулай ук бер ашханәдә утырачаклар, әмма быел өстәлләр арасында дистанция сакланачак. При входе в столовую будут развешаны антисептики. Ашханәгә кергән җирдә антисептик салынган җайланма куела, социаль дистанцияны да сакларга кирәк. Төзекләндерелгән әлеге клубта исә һаманда буяу исе килеп тора. Монда концертлар һәм дискотекалар үтәчәк. Күргәнегезчә, тамашачылар өчен инде урындыклар да әзер. Әлеге клуб барлыгы 200 тамашачыны сыйдырышлы, әмма пандемия булу сәбәпле, әлбәттә, моның хәдәр баланы бер урында җыймаячаклар. Шуңа күрә быел чаралар бер юлы берничә локациядә үтәчәк. Кайсысы клубта, кайсысы беседкада, кайсысы урамда. 1 июль ул эпидемиологик хәл катлауланмаса гына, быел Казан лагерьләрендә генә 13 меңгә якын бала ял итәр дип планлаштырыла. Биектау районыннан Айгөл Бәдретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Җәйгә Татарстан чистарынып керә. Республикада 2 айлык тәмамланды. Экологиягә бәйле хокук бузулар 2 тапкырга, салынган штрафлар 4 тапкырга кимегән. Быел изоляция вакытында тикшерүләр азрак уздырыла, әмма оешма һәм кешеләр үзләре дә чүпне теләсә кая ташлаудан тыелып тормаган. Иң еш пычратучылар кемнәр? Айзат Шаймарданов репортажы. Вертилевка елгасы яр буенда, урман эчендә һәм гомумән юлы булмаган җирдә менә шушындый чүплеккә тап булалар. Күрәмсең, кеше күзе күрми торган хәйләле су белән эшитәргә уйлаганнардыр мөгаен. Ләкин быел гына ачыкласалар да, әлеге чүплеккә инде берничә ел икәне моннан ук күренеп тора. Төзелеш калдыклары биредә йөзәрләгән тонна белән исәпләргә буладыр. Әлеге урын Мамадыш трактынан ерак түгел, 5 суты ярым майдан тикшерү барышында гаепле кешеләрне ачыклый алганнар. Земельный участок принадлежит на праве собственности ООО УК «Капитал Траст Инвест». Әлеге жер участогы «Капитал Транс Инвест» идарәче компаниясе карамагында участокның бер өлеше физик затка арендага бирелгән. Ул исә 3 тапкыр җаваплылыкка тартылган булган. Җинаять эше ачар өчен материаллар Эчке эшләр министрлыгына җибәрелде. 2 ай эчендә Татарстанда 963 законсыз чүплек ачыклаганнар, барлыгы 3131 хокук бузу очрагы теркәлә. Бу узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга азрак, салынган штрафлар күләме 4 мәртәбәгә кимегән. Моны үз изоляция вакытында планлы рәвештә тикшерүләрне туктату белән бәйләп аңлаталар. Менә нинди төтен җуа. Тукай районындагы Темпа заводы тирәсендә куйырган болытлар да тарала башлады. Февраль айында Әҗмәкәй авылы халкы предприятиенең зыянлы матдәләр ташлауына зарланган иде. Тәрәзә ашада керә. Ул инде һава бехатер сулау даже була башлады монда. Экологлар тикшерүе һавага зыянлы матдәләр чыгаруын ачыклый. 5 предприятий мы проверили. Без 5 предприятияны тикшердек. Шуларның икесендә административ хокук бузу очрагы ачыкланды. Аларга карата чара күрелде. Хәзер зарланган кешеләр белән берлектә завод төзәтү эше вакытын күрсәтеп план төзеде. Экологияны бозучыларны заманча сулар белән дә тоталар. Фото капкан. Нигездә әлеге җиһазны баганаларга куеп канун бозучыларны ачыклыйлар. Быел да 70-тан артык фотоловушка кулланып инде закон бозу очрагын гына түгел, закон бозучыларны тоталдык. Инде киләчәктә дә без менә бу фотоловушкаларны актив рәвештә кулланачак. 2 айлык үз изоляция режимына туры килүенә карамастан, халыкта мөрәҗәгатьләр күп кергән. Гади кешеләр түрәләрнең игътибарын 1507 очрак буенча экология проблемаларына юнәлтә алган. Айзат Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Питрәш районында яңа биологик чистарту кырылмалары төзелә башлады. Ул экология илкүләм проекты негезендә башкарыла. Исегезгә төшерәбез, Татарстанда пычрак суларны чистарта торган 24 шундый кырылма булдырылачак. Питрәш районы өчен бу төзелеш аеруча мөһим, чөнки соңгы вакытта халык арасында сосы искә зарланучылар бар. Бу проблема ничек шишелер һәм кырылмалар кайчан әзер булыр? Төзелештә Илгиз Шәкүров булып кайтты. Вы чувствовали какой-то запах в районе вашем? Ну да, бывало. Ну, канализации бывало. Ну, в основном птицефабрики пахнут. Запахи от канализации в вашем районе? Бывает, но очень-очень редко. Менә шулай кемдәдер борчыган мәсьәлә турында башкалар ишетмәгәндә. Соңгы арада Питрәштә сосы искә зарланучылар барлыкка килде. Сәбәбен искергән биологик чистарту кырылмаларыннан күрделәр. Тиздән Питрәшлеләрне бу проблема борчымаячак диләр. Районда яңа биологик чистарту кырылмасын төзи башлаганнар. Работы начались 15 мая. Эшне 15 майда башладык. Чистарту кырылмалары җир астында урнашачак. Хәзер монолит эшләренә әзерләнәбез. Берничә оешма безгә хезмәт куя. Бераздан соң тиешле техника урнаштырылачак. Бу кырылмада чистартылган су Идел елгасына ага. Яңа объект шуңа күрә дә экология илкүләм проектының Идел елгасын чистарту федераль программасы буенча төзелә. Ул замана таләпләренә туры киләчәк. Сосы истә чыгармаячак ди төзүчеләр. Питрәштә биологик чистарту кырылмалары моннан 50 ел элек төзелгән булган. Хәзер инде алар шактый искергән. Яңа кырылмаларны исә аның янында гына төзиләр. Монсының көче көненә 1200 куб метр булачак. Яңа биологик чистарту кырылмасы Питрәштең үзендә генә түгел, Кащак авылында да төзелә. Төзү өчен район центрда бюджеты составляет 184 миллиона. Кащак очистительное сооружение 53 миллион. Быелга. Әйткәнем раньше, ул переходящий. Аны бөтен финансирование икенче елга также продолжаться будет. Узган ел Татарстанда Идел елгасын чистарту федераль программасы буенча 8 объект төзелгән иде. В рамках федерального проекта Әлеге федераль программа кысаларында быел Питрәш районыннан кала Яшелүзән һәм Минзәлә районнарында биологик чистарту кырылмалары төзеләчәк. Моннан тыш Алабугадагы көнкүреш һәм сәнәгать агым суларын чистарту кырылмаларын яңартачакбыз. Питрәштәге төзелеш бу елның азагына, Кащак авылында исә 2021 елда төгәлләнер дип көтелә. Питрәш районыннан Илгиз Шәкүров, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Пандемия аркасында Татарстанга инвестицияләр киләме? Нам важно понимать, какие у вас возникают проблемы, на что обратить внимание. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов инвесторлар белән очрашты. Тулырак Фәризә Мәҗитова. Умарталыкларга паспорт бирү дәвам итә. Паспорт паспортларын алып, ушутларга бассак, тәртип булайны бөтен җирдә дә. Кортларның күпләп үлүеннән ул коткара алырмы? Фируза Хәмидуллина ачыклык кертте. Татарстанның иҗтимагый һәм икътисади тармакларын тагын ничек үстереп була? Россия хөкүмәте каршындагы аналитика үзәге белгечләре үз тәкъдимнәрен кертәчәк. Бүген республика белән оешма арасында хезмәттәшлек турында килешү төзелде. Аны премьер-министр Алексей Песошин белән аналитика үзәге җитәкчесе Константин Калинин имзалады. Онлайн форматта узган чарада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнаша. Үзәкнең күп еллык тәҗрибәсе һәм тикшерүләре безнең өчен файдалы булыр һәм Татарстанны тагын да үстерергә ярдәм итәр дигән ышанычын белдерде ул. Бүген Татарстан өчен төп максат инвестицияләрне арттыру. Пандемия аркасында алар 40%-ка кимегән. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов белән Татарстан инвесторлары клубы вәкилләре очрашуында сүз барды. Катнашучылар шушы шартларда бизнесны үстерү буенча үз фикерләрен белдерде. Республика хезмәттәшлеккә һәрвакыт әзер ди президент. Нинди эшләргә федераль үзәктән ярдәм кирәк? Татарстан инвестиция хәлен Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. Я хочу еще раз поприветствовать, рад нашей онлайн-встрече. Татарстан инвесторлары клубы онлайн форматта очрашты. Президент аларга республикага ышанып, үз бизнесларын монда башлап, халыкка эш урыннары булдырган өчен рәхмәт әйтә. Активно подключились в режиме коронавируса поддержки тех категорий людей, которые сегодня нуждаются в помощи. Очень много предпринимателей, инвесторов в этом принимает участие, поэтому хочу поблагодарить, сказать вам большое спасибо. Санитар чикләүләр кысаларында икътисадны тотрыклы үсешкә чыгарырга кирәк ди президент. Узган елгы күрсәткечләр югары иде. Узган ел Татарстан инвестицияләр җәлеп итү буенча Россиянең алга киткән 10 төбәге исемлегенә кергән. Чит илдән безгә 2 миллиард долларга якын акча керә. Гомуми финанслар күләме 640 миллиард сум. Акчаларның күпчелеге сәнәгатьне үстерү, авыл, урман хуҗалыгы, төзелеш өлкәсенә тотылган.
Быелгы саннар узган елгыдан шактый аерыла. Чит ил инвестицияләре күләме 37,6, ил төбәкләреннән 47,2, үзебезнең предприятиеләрдән 8,8%-ка кимегән. Югыйсә һәр районда сәнәгать мәйданнары булдырылган, аларның саны республика буенча 100-гә җитә. Анда эшне башлап җибәргән нәрсә комачаулы, гомумән ни борчый, проблемаларны уртага салып аңлашу кирәк, ди президент. Нам важно понимать, какие у вас возникают проблемы, на что обратить внимание. И, конечно, вся эта работа должна происходить как на республиканском, так и на муниципальном уровне. Но и по многим вопросам нам требуется федеральное решение, федеральная поддержка. Федераль үзәк ярдәме пандемия ичрында таможня түләүләрен чиктиреп торыр өчен кирәк. Ул бездәге җыю пунктлары өчен уңайлы булыр иде. Другой вопрос, который волнует Безнең инвесторларны да, халыкны да борчыган тагын бер мәсьәлә ул азрак кеше яши торган пунктларда сәүдә үзәкләре ачу. Бу уңай хәл ителде, авырлыклар булса да без аларны җиңәргә тырышабыз. Татарстанның инвесторлар өчен кызыктыргыч төбәк икәнен клуб вәкилләре үзләре украслап тора. Бу кыен чорда да алар бизнес проектларын тормышка ашыруны бары тик кичектергән, ә хәлләр уңайлануга яңартырга планлаштыралар. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бердәм Россия үзәк сайлау комиссиясе белән дистанцион тавыш бирү тәҗрибәсе белән уртаклашырга әзер. Аны партия федераль масштабта беренчеләрдән булып үткәрде. Бу хакта Бердәм Россиянең Генераль Советы президиумы утырышында аның сәркатибы Андрей Турчак белдерде. Анда праймериз нәтиҗәсен игълан иттеләр. Алдан тавыш бирүдә онлайн катнашучылар 14 тапкырга арткан. Татарстан бүлеге тәҗрибәсен аерым билгеләп үттеләр. Аны башка төбәкләрдә дә кулланып булыр иде, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Бу система барлык мәгълүматны яшерен саклый, кемнең ничек тавыш биргәнен белеп булмый, сайлауны чиста уздыру мөмкинлеген ача. Кичә Конституциядәге үзгәрешләр өчен тавыш бирүнең 1 июльдә узачагын белдек. Бүген исә үзәк сайлау комиссиясе бюллетеньнең нинди икәнен күрсәтте. Аның үрнәген Мәскәүдә тәкъдим иттеләр. Документтан күренгәнчә, халыкка бары тик сез Россия Конституциясенә үзгәрешләр кертүне хуплыйсызмы дигән бер генә сорауга җавап бирәсе булачак. Сайлауга килүчеләр әйе яисә юк дигән җавапның берсен билгеләргә тиеш. Сайлауга баруны кибеткә чыгуга караганда да куркынычсызрак итәргә ышандыралар. Бу хакта Владимир Путин тавыш бирүгә әзерлек белән шөгыльләнүче эшче төркем белән онлайн режимда киңәшмәдә җиткерде. Төп таләп артык аралашмау, халык күп җыелмасын өчен сайлауга кадәр 6 көн дәвамында алдан тавыш бирүне башларга тәкъдим итәләр. Әзерлек эшләре Татарстанда да башланып китте. Хәзер сайлау комиссияләрендә эшләүчеләрне коронавируска тикшерү турында сүз бара. Россия үзәк сайлау комиссиясе сайлаучыларны саклык чаралары белән тәэмин итү буенча сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы белән сөйләшүләр алып бара. Бу тавыш бирүчеләр һәм хезмәткәрләрнең сәламәтлеген кайгыртуда мөһим адым. Республикада умартачыларга паспорт тапшыру дәвам итә. 9000 умарталыкның яртысы әлеге документны алган инде. Бу эшкә узган елгы агулану чираклардан соң ныклап тотындылар. Татарстанның берничә районында 1000-нән артык умарта стасы умарта оясы юкка чыккан иде. Паспортлаштыру ничек бара? Ничек умартачылар документлы булырга ашыкмый? Филиза Хәмидуллина Ознакай умартачылардан сорады. Biz нетәбез акарапероз белән баратузны тикшерәбез. Бу авырулар иңгеш очрый торган ди 50 ел умартачылык белән шөгыльләнүче Әдип Хаҗиев 150 умарта оясы бар аның. Һәр язын ветеринарлар бал кортларын тикшерүгә алып китә. Бу паспорт алу өчен кирәк. Паспорт паспортларны алып, ушутларга бассак, субсидиялар кайтса, тәртип булайны бөтен җирдә дә яхшы итеп бал җитештереп була, яхшы итеп баштан арттырып була сразу. Елына 250 тонна Азнакай районы бал җитештерү буенча республикада беренче урында 500-гә якын умарталык исәпләнә. Аларның яртысыннан артыгы паспорт алган инде. Паспорт это как бы и юридический документ. Паспорт ул юридик документаль. Һәр умартачыга да кирәк. Киләчәктә үз умарталарын карап барганлыгын, аларны вакытында тикшереп торганын, дәвалаганын дәлилләр өчен мөһим. Умарталыкка паспорт алу өчен бөтен тикшерүләрне узарга кирәк. Умарталыкның кайда урнашуы да мөһим, янәшәдә генә сулык һәм басу кырларның булуы да. 2 оя арасында кимендә 2 метр булырга тиеш. Бу барлык таләпләр дә менә шушы паспортта язылган. Паспорт тапшыру узган елгы агулану очракларыннан соң башланды. Ул чакта Минзәлә, Актаныш, Мамадыш районнарында 1000-нән артык оя юкка чыкты. Хәзер басу кырларга агулы матдәләр сиптерер алдыннан инвесторлар умартачыларга бер атна кала хәбәр итәргә тиешләр. Умартачыларны һәм умарта кортларын саклау изендә менә шул җыелышлар уздырдык. Группалар ачылды, WhatsApp группалары, анда инде һәрбер умартачының WhatsApp номеры кертелеп һәм специалистлар белән бик якын аралашу уздырыла.
алар инде вакытында хәбәр ителә. Агулану очракларын булдырмас өчен профилактик чаралар язылган кагыйдәләр дә булдырганнар. Инструкция даст то, что Бу кагыйдәләр умартачылар һәм авыл хуҗалыгы арасында бәйләнеш булдырачак. Аралашу уңайлы булсын өчен эшләнелде. Әгәр агулану очраклары булса, умартачылар нишләргә тиеш? Һәммәсе аңлатып язылган. Бүген республикада 9000 умарталык бар. Аларның яртысыннан күбесе паспорт алган инде. Азнакай районыннан Тилүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән имин булыгыз. Шаян ТВ социаль челтәрләрдә һәм YouTube каналда, мобиль кушымта, сайт, өйдә, юлда, һәр кайда Шаян ТВ кара. Үзегезнең элемтә операторларыннан сорагыз. Катарактны җиңеп була. Мин офтальмохирург Рөстәм Тәлдәев сезне Эксклюзив плюс клиникасында көтәм. Келегез булышарбыз. Эксклюзив плюс офтальмологиясы 279-70-70. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! КПК «Агрорусь». Здесь ваши сбережения растут пальчиком до 9,9% годовых. Можно все проценты сразу. 550-82. Для борьбы с вредителями Алатар быстро действует и долго защищает. Алатар. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Күптәннән яңа шкаф купы алырга телисезме? Сыйфатлы, өстәвенә 20% ташламалы шкаф купы кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат Данил Сузык-Мастер.рф сайтында. Яндекс Погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда алмашынучан болытлы һава 20 градус жылы. Республикабызның кайбер районнарында яңгыр явачак, яңгыр вакытында көнчыгыштан көчле җил көтелә. Температура тагын 1 градуска күтәрелә. Төньяк-көнчыгышта +19 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзилә-Минзиләйстә һава торышы уңай саклана, җылы һәм явым-төшемнәрсез. Алдагы көннәрдә дә һава шартлары әллә үзгәрми ди фаразлый синоптиклар. Төньяк-көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава җил көнчыгыштан уртача тизлектә исә. Көньяк-көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә урыны белән бераз яңгыр явачак. Температура 20 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта аз болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Халык сынамышларына ышансак, әгәр дә июнь аенда яшенле яңгырлар күп булса, июль ае коры һәм явым-төшемнәрсез булыр диләр. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Бу буыннарны операциясыз дәвалау технологияләр авторы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы операция ясатып дәвалануны киңәш итмибез. Бары бер укол артрозның соңгы стадиясендә һәм некроз вакытында авырткан буынны саклап калырга мөмкинлек бирә. Доктор Остка килегез. Теләсә кайсы яшьтә дә буынны тернәкләндерергә мөмкин икәненә инанырсыз. Казанда явым-төшемнәр көтелми, 21 градуска кадәр жылы, көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 52%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.